Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Allah Ta'alaның rahmаты белән Рамазан айының соңгы көннәренә дә якынлашып җиттек. Шахру Рамадан аллази унзила фихи ал-Qur'ан. Ягъни Рамазан айы, Коръәни Кәрим ингән ай дип әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тааля үзенең бер аят кәримәсендә. Шул ук вакытта, шушы соңгы көннәрендә Рамазан айы белән саубуллашкан вакытларыбызда, зикр тәсбихләребездә әл-вадаг, әл-фираг дип әйткән вакытларыбызда, ягъни Рамазан айын озаткан вакытларыбызда без тагын бер мәсьәләгә игътибар итәргә тиешбез. Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям турында анабыз Гайша радиллаһу анха шундый хәбәр җиткерә. Расулуллаһ саллаллаху алейхи ва саллям Рамазан айының соңгы 10 көнендә гамәл гыйбадәттә тырышлык күрсәтә иде дип әйтә. Әле алай гына да түгел, үзенең гаиләсенә дә гамәл гыйбадәт кылырга өнди иде дип әйтә анабыз Гайша радиллаһу анха. Ягъни бу вакытларны, соңгы көннәрне уяу булырга киңәш итте Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям. Безгә дә шушы вакытларда үзебезне гамәл гыйбадәткә юнәлдергә тырышып, шушы вакытларны нәфил гамәл гыйбадәтләр белән дә байытырга кирәк булыр. Төнге намазларыбыз, ягъни таравих намазларыннан соң тәһаҗҗүд намазларын укырга тырышырга, көндезләрен мөмкинлек булганча Коръән укырга, дуга кылырга, зикр тәсбихләр әйтергә кирәк булыр, садакалар бирергә кирәк булыр. Бигрәк тә шушы соңгы көннәрендә. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тааля бу вакытларда бер кичәне булдырган. Бер яшерен кичә, ул да булса Кадр кичәсе. Кадр кичәсе турында Аллаһ Субханаһу ва Тааля хәтта бер сүрә дә иңдерде. Кадр кичәсе дип аталган сүрәдә Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Инна анзалнаху фи лейлатил кадр." Ягъни нәкъ менә шушы Кадр кичәсендә Коръәни Кәрим иңде. Коръәни Кәримнең иңү вакыты шушы Кадр кичәсе. "Ва ма адрака ма лейлатул кадр." Лейлатул кадр. Кадр кичәсе. Нәрсә соң ул Кадр кичәсе дип Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә сорау бирә дә һәм киләсе аятта җавабын да бирә. Лейлатул кадри хайрун мин алфи шаһр дип әйтә. Ягъни Кадр кичәсе ул да булса 1000 айдан да хәерлерәк, 1000 айдан да бәрәкәтлерәк бер вакыттыр, бер кичәдер дип әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Ягъни бу вакыттагы кылынган дугаларыбыз, бу вакытта кылынган изге гамәлләребез, намазларыбыз, укылган Коръәни Кәримнәребез, зикр тәсбихләребез әҗр саваплары артып китә. Әҗр саваплары күбәеп китә. Хәтта ки шундый дәрәҗәгә җитә, 1000 ай кылынган гамәл гыйбадәт дәрәҗәсенә ирешеп җитә. Шуңа күрә дә Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям бу вакытларны уяу булырга тырышкан. Бигрәк тә инде галимнәребезнең күбесе әйтүенчә, бу вакыт 26-нчы көненнән 27-нче кичәсенә туры килә дип әйтәләр. Ягъни 26-нчы Рамазан тәмамлангач, кояш байыганнан соң 27-нче кичәгә дә кирип китәбез. Аллаһ Тааляның рәхмәте белән шушы вакытларда гамәл гыйбадәттә уяу булырга тырышабыз. Таравих намазларын укыганнан соң, витр намазларын укыганнан соң, тагын зикр тәсбих кылып, тәһаҗҗүд намазлары, яисә тәсбих намазлары кылып, бу вакытларны уяу булырга тырышабыз. Бу вакытка эләгергә тырышыр өчен, шушы вакытларны уяу булдырыр өчен, шулай ук ана үзебезнең бер мәкаләбезгә, бер сүзебезгә дә татар халкындагы булган бер сүзгә игътибар итәбез ки, һәр кичәңне кадер бел, һәр килгәнне хызыр бел. Ягъни 27-нче кичәсенә туры килерме, юкмы без белеп тора алмыйбыз. Әмма дә ләкин шушы соңгы көннәрендә, соңгы кичәләрдә гамәл гыйбадәттә булсак, бу вакытны бушка уздырган булып саналмабыз. Бу вакытны гафләттә уздырган булып саналмабыз. Аллаһ Субханаһу ва Тааля бу вакыттагы гамәл гыйбадәтләребезне кабул итер. Раббыбыз шушы вакытларны безгә бер бүләк буларак тапшырды. Раббыбыз шушы вакытларны гамәл гыйбадәттә уздырырга насыйп итсен. Һәм шул ук вакытта Рамазан айының ахыры да якынлаша. Безгә истә тотырга тиешле бер төшенчә ул да булса фитр садакасы. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай дип әйтә: Рамазан айында тотылган уразаның кимчелекләрен, хаталарын чистартучы, паклаучы фитр садакасын бирегез дип әйтә. Фитр садакасы мохтаҗларга бирелә. Фитр садакасы мохтаҗларга бирелеп, аларны шатландырыр өчен бирелә торган садакаларның берсе. Кайсы вакытка хәтле бирегәсең дигәндә, бу садаканы гаит килеп җиткәнчә хәтле мохтаҗларга бирергә кирәк булыр. Мохтаҗларга, мәчетләргә таратырга кирәк булыр.
һәм шуның бәрабәрендә үзебезнең уразадагы кимчелекләребезне, үзебезнең ураза вакытындагы кылынган хаталарыбызны сөртеп куярга кирәк булыр. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва салламның сүзләренә ияреп, бу гамәл гыйбадәтләребезне үтәргә кирәк булыр. Инде әкренләп Рамазан айы тәмамланып, ураза гаетләре дә якынлашып килә. Аллаһ субханаһу ва тааля шушы санаулы көннәрне гамәл гыйбадәттә, изгелектә узарга насыйп итсен. Аллаһ субханаһу ва тааля тоткан уразаларыбызны, кылган изге гамәлләребезне кабул итсен. Раббана атина фид дунья хасанату ва фил ахирати хасанату ва қина газабан нар. Аллаһу акбар.